Сәлам дуслар. Бүген безнең тапшыруда бары бер генә кытлау хаты. Соң булса да уң булсын дип, янәдән Рамазановлар гаиләсеннән хат килде. 12 апрель көнне яраткан тормыш иптәшем, сөекле әниебез, әбекәебез, хөрмәтле туганыбыз Асия Расимовна Рамазанова матур туган көнен каршылады. Дип язалар тормыш иптәше Фәрид Рахимҗанович. Кызлары Алсу һәм Әлфия гаиләләре белән, Усеевлар һәм Салиховлар гаиләләре. Ниләр сөйләп китеп булырсың безнең якыныбыз хакында. Ул дөньяны бизәгән, тормышны матрайта алган, яраткан, тугрылыклы хатын. Җанын кызганмыйча, йокысыз төннәр, тынычсыз көннәр үткәреп, тиешле тәрбия бирә алган 3 бала анасы. Үз оныкларын күкрәгенә кысып, сөеп, назлап, иркәләп яшәүче 5 онык әбисе. Шуның өстәвенә бар туганнарга карата мәрхәмәтле кардәш тә. Якыныбыз, рөхсәт итсине бу гүзәл бәйрәмең белән ихластан котларга. Җитте вакыт ял итеп, балалар, оныклар шатлыгы татырга. Гомере буе син зарлануны белмичә яши торган кеше булдың. Бу алга таба да шулай булсын. Бар яктан да без синнән тик үрнәк кенә алып яшибез. Киләчәк көннәреңдә тынычлыкта гына узсын. Әбәлә газалар сине барысы да уратып үтсеннәр. Апрель айында туыпсың, җылы кояшка төренеп, шуңадырла кар астыннан чыккан чәчәктәй күренеп. Авыр сүзләр әйтә белми, кыенлык китермисең. Bir кайшан bir авырлыклар кемгә дә җиткермисең. Таң калабыз. Хылкың синең алтын бәясе төсле. Бигрәкләр дә булдың әни син сабыр һәм дә көчле. Алга таба бәхет телик, анысы кирәк тормышта. Өстәвенә шатлык белән бирсен Ходай уңыш та. Котлы булсын, матур булсын синең гомер бәйрәмең. Кабул ит без якыннардан җыр һәм теләк бәйләмен. Хөрмәтле Асия Расимовна, якыннарыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм сезгә бүләккә матур җыр юллыйбыз. Туган көнеңә бүләкләр алып килдек мул итеп, моңайма гомер уза дип яшә син уйнап көлеп. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Ел килә дә җитә ул туган көне дигән бәйрәм. Саулыгыны, бәхетеңне бирсен сиңа Тәгаләм. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Барда теле изге матур теләкләр, кабул булсын чынга ашсын ихлас әйтелгән сүзләр. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Туган көндәге теләкләрне уеп сал син күңелеңә, яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә. Яшә матур бул бәхетле шул теләгем үзеңә.
Яшә матур, бул бәхетле, шул теләгем үзеңә. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.